Самаварда койнатылган койнар шәйне яратмаган кеше юктыр. Әмнә самаварның үзен ничек юарга кирәклеген күпләр белмигә торгандыр. Түбән Кама районының Югары Чаллы авылында исә самавар юуның үз традициясе бар. Ул буыннардан буыннарга күчеп, бөтен авыл өчен зур бәйрәм йоласына әйләнгән. Самавырларны үкәдән ясалган мунчала белән ышкып юалар. Хатын кызларының куллары кулга йыкмый. Юу өчен заманча махсус препаратлар урынына агач килен яки гадәти кымны кулланалар. Юган самавырлар балкып тора. Элек самавырларны атна саен юганнар. Татарский дом. Элегрәк татар йортын самавырдан башка күз алдына да китереп булмый иде. Әби бабайлар койнар шәйне самавырдан гына эчте. Югары Чаллы халкы тарафыннан борынгы традицияләр әлегә кадәр сакланган. Буыннан буынга күчеп килә. Самавырлар йоласын да саклаганнар. Бу зур тырышлык таләп итә торган эш. Күңелсез булмасын өчен җырлап биеп тә алар. Баштарак самавар хәлле кешеләрдә генә булган. Тора бара, барлык гаиләләрнең дә самавар алу мөмкинлеге барлыкка килгән. Табын янында гаилә белән бергәләп чәй эчү үзенчә бәйрәмгә әйләнгән. Рәхәтләнеп сөйләшкәннәр, фикер алышканнар. Все это мы хотим передать молодому поколению. Элеккеге традицияләрне югалтырга ярамый. Самавар юу йоласында яшьләр күрсеннәр, отып калсыннар дип тырышабыз. Хәзерге заманда самавардан чәй эчү сирәк күренеш. Бирәк тә самаварда төрле үләннәр куйнатып эчү дә сәламәтлеккә дә бик файдалы. Борынгы әби-бабаларыбыз ялауларын онытмыйсы иде. Фанис Мөхәммәтов, Светлана Шумкова, Илья Чиннаков, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама районы.